Dostlar, selam. Әлфия апа, biz синең белән бүген нәрсә ясыйбыз? Бүген без менә шундый нәни чибиләрне ясыйбыз. Әлфия апа, ничек син аларны шундый йомшак итеп ясадың? Аның бер сире бар. Дуслар, сезнең дә бу сирне беләсегез килсә, безнең дәрескә рәхим итегез. Дуслар, бу рәсемне ясар өчен безгә пумалалар, акварель буяулар, мамык дисклар, җилем карандаш, стакан белән су һәм ак кагаз бите кирәк булачак. Иң элек рәсемнең фонын ясыйбыз. Аны су белән яхшылап дымландырабыз. Зәңгәр төсне алабыз һәм пумаланы уңнан сулга, сулдан уңга йөртәбез. Хәзер инде рәсемнең аскы өлешенә күчәбез. Аны да яхшылап су белән дымландырабыз. Һәм яшел төсне алып, ширәм ясарга керешәбез. Пумаланы уңнан сулга, сулдан уңга йөртәбез. Нечкәрәк пумаланы алып, ширәм ясыйбыз. Бу очракта инде пумаланы өстән аска йөртәбез. Дуслар, әшибиебезне ясар алдыннан әйдәгез әле аның гаиләсе турында матур бер видео карап алыйк. Достым, карале, бу Шиби. Аның әтисе Әтәш, әнисе Тавык. Әтәш бик матур һәм горур кош. Аның башында зур кызыл кикрик, тәпиләрендә очлы типкеләр. Шулай да Әтәшнең иң төп бизәге аның төрле төстәге каурыйлар белән бизәлгән матур койрыгы. Әтәш ишек алдындагы тәртипне булдыручы. Ул тавыкларны һәм шибиләрне башка кошлардан, йырткычлардан саклап яклап тора. Тагын иртә торып, көчле тавышы белән таң ату турында хәбәр итә. Тавыкның тышкы кыяфәте Әтәшнеке кебек купшы түгел. Башындагы кикриге зур түгел, бик кечкенә. Тырнаклары очлы. Тавык бик кайгыртучан әни. Ул 21 көн буе йомыркалар өстендә утыра. Аларны әйләндереп, дымландырып тора. Шибиләр йомыркадан чыккач, аларны йырткычлардан саклый. Бу кошлар ярмалар, яшел үсемлекләр, вак бөҗәкләр һәм суалчаннар белән туклана. Аш казаны яхшырак эшләсен өчен ком һәм вак ташта ашый. Күпләр бу кошларны бик үк акыллы дип санамый. Чынлыкта бу бер дә алай түгел. Тавыкның хәтере бик яхшы. Ул 100гә якын кеше һәм хайванны исендә калдырырга мөмкин. Тавыклар хуҗаларын, аларның гаиләсен һәм йорт хайваннарын истә калдыра һәм танып ала икән. Без кешеләр бу дөньяны бик матур һәм күп төсле итеп күрәбез. Менә тавыклар төсләрне аеруда кешеләрне дә уздыра. Кеше күзе барлыгы 1 миллион төсне айырса, тавыклар 100 миллион төс күрергә сәләтле. Тагын бу кошлар бер күзләре ачык булган килеш йоклый ала. Бу аларга йырткычлардан саклану өчен кирәк. Әтәшләр һәм тавыклар ерак араларга очмый. Менә агачка яисә капка башына куна ала. Әлеге кошлар кешеләргә караганда да яхшырак ишетә һәм картайсалар да бу сәләтләрен югалтмый. Дөньяда 25 миллиард тавык бар. Алар кешеләргә караганда 4 тапкыр күбрәк. Без дәвам итәбез. Безгә шибиләрне ясарга кирәк. Моның өчен без мамык дискларны алабыз һәм аларны җилем карандаш ярдәмендә рәсемгә ябыштырабыз. Дуслар, игътибар итегез. Без мамык дискларны рәсемнең кары урынына ябыштырабыз. Җилемне дә без дискларга түгел, кагазгә сылыйбыз. Хәзер без сары төсне алабыз һәм шибиләрне буяуга керешәбез. Нечкә пумаланы алабыз һәм кызыл төс ярдәмендә шибиләрнең тымшыкларын ясыйбыз.
Һәм шулай ук шибинең баш өстенә кечкенә генә икрикләрне дә ясап куябыз. Көрәнтесне алып, шибиләргә кечкенә тәпиләр ясыйбыз. Аларны матур бармаклар белән бизибез. Кара төсне алып, нечкә пумала белән матур күзләр ясап куябыз. Икенче шибигә күчәбез. Ул безнең хыялый шиби. Күккә карап хыялланып тора. Икенче шибиебез безнең кыз шиби, шуңа күрә аңа матур бантик ясап куябыз. Көрәнтес белән тәпиләрен ясыйбыз. Һәм кара төс ярдәмендә шибигә күз ясап куябыз. Менә шундый шаян шибиләр барлыкка килде. Дуслар, шибиләребезгә зарядка ясап алырга кирәк. Шуңа күрә Салаватикларның шибиләр зарядкасы җырын тыңлап китик әле. Дуслар, сез әз генә ял итеп алгансыздыр дип уйлыйбыз. Ә без дәвам итәбез. Безгә рәсемнең фонын ясап бетерергә кирәк. Без рәсемгә матур тузганаклар истибез. Алар безнең сары төстә. Яшел төс белән чәчәкләрнең сабакларын һәм яфракларын ясыйбыз. Шибиләргә тагын да күңеллерәк булсын өчен күктә матур-матур күбәләкләр ясап куябыз. Төрле төстәге күбәләкләр ясыйбыз. Безнең күбәләкләребез ал, шәмәхә, зәңгәр, кызгыл, сары төстә. Дуслар, сез үзегезнең күңелегезгә ошаган теләсә нинди төсләрне сайлый аласыз.
Дуслар, менә шундый матур җәйге алан рәсеме килеп чыкты. Без фонны акварель буяулар, ә шебиләрне мамык дисклар ярдәмендә ясадык.